Путин миңа бер көнне шалтырата. Иптәш Батулла ди. Перепис алда тора бит, нишлибез инде? Менә ди керәшен аерым милләт булып языласы килә, Мишар аерым милләт, типтәр аерым милләт булып Кырым татарлары аерым милләт дип йөриләр үзләрен. Нишләргә инде ди? Владимир Владимирович, сез бөтенләй татарларны бетерергә телисезме? Әгәр дә сез татарларны бөтенләй, татар проблемасын бөтенләй алып ташлыйсыгыз килсә, Калашников автоматы таратып чыгыз bütün татарларга. Алар бер-берсен атып үтерәчәкләр, бер генә ядрәдә руска тимәячәк. Ну, ди, Путин әйтә, сүз таба алмый инде. Мен алай булганда булай әйтик. Сез bütün татарларны да башкорт итеп яздырыгыз. Типтерінде, керәшенендә, бүтүнсендә. Магаданнан алып, кинегез биреккә хәтле башкорт дип яздырыгыз. Аннан соң татар бугазының исемен алмаштырыгыз, Башкирский пролив дип. Шуннан соң име Башкирский проливтан Кёнигсбергә хәтле 20 миллион башкорт татарча сөйләшеп яшәячәк. Ну, инде ди, сүз таба алмый. Менә өченче ысулы бар, Владимир Владимирович. Өченче ысулы булай. Менә татар бит ул Алабута. Алабутаның инҗек кебек кап-кара гына бер төкле орлыклары була. Менә берәр хайван аягы белән тибеп китсә, яки берәр кеше китсә, орлыклар чәчелә дә икенче җылы Алабута мул уңа. Шуңа күрә типмәгез татарга дидем. Шуңа уянып киттем инде. Төштә күргәнмен икән.